Молодежный интернет-ресурс «Мой портал». Смотри, читай, слушай. Будь в сети. Михойтам олга абимини каршылый, өстәлдә өчпешмә гүбедия кыстыбый. Тикмаш кем бәлеш, мин барасында ашыйм, тотар милиризде кылыр миңа бигрәк тә ошый. Мин шәгәсет салам, сөтләп эчәр өчен башта сыер савам. Салат цезарь пицца паста миңа кирәк ми. Шәбелләр бергә ашын казый һәм пи. Булса да мин казанымнан еракта, Амстердам Болташ яки Нью-Йоркта. Миллионлар дигәч, тетрәнә күңел, онытырга аларны бердә мөмкин түгел. Онытма кыстыбый, пәрәмешне, өчпешмә кәләвә, тикмашны, алар һәр вакытта минем исемдә. Син дә аларны Онатма, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня ешь ты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня ешь ты. Агер ты без iki без, кунакка барсак, үзебез белән улар без күчтән аш улба урсак. Яки шәкшәк, яки мармелад. Biz gittik qunaqqa, açıldı işek, soldu mayan kimin, oyak baş tişek, senin başın tişek, unuttun işek, edeşeceksin işek, röşeler işek, bulmaga kirdik, oşi sekirle, üstülge qardık, onda rolığına, bataş qoran işlerge, minde bor bir fikir, hazda şıltıratam 205.01. Yisen misiniz? Bizge erdem kirek, aye anladım, kiligiz tizrek. Kim de şıltırdı? Niye yanda ettiler? Кайгырма, достым, барысы да була. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня ешь ты. Это манты, это манты, это манты, это манты, это манты, это манты. Выбирай с умом, что сегодня ешь ты. «Мой портал» в социальных сетях. ВКонтакте, Facebook, Instagram. Подписывайся, будь в сети.